Агач җимеше белән кеше хезмәте белән күркәм. Узган җомгада районыбызның авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен тәбрикләү тантанасы булды. Сынаулы елда уңыш җыйнап алуда зур өлешләрен керткән игенчеләребезнең хезмәте бәяләп бетергесез. Район мәдәният йортында узган уңыш 2023 бәйрәменнән безнең киләсе хәбәребез. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә дип юкка гына җырда да җырланмый. Быелгы явымсыз елда районыбыз игенчеләренең язгы чәчүдән алып җәй дәвамында мең бәлә белән үстергән игеннән нәтиҗәле уңыш җыеп алулары мактауга лаек. Тир түкми генә икмәк үсми диләр. Бу да бик дөрес әйтем. Монда җитәкче белгечләрдән алып гади эшчеләрнең зур хезмәте ята. Агротехника таләпләренең җиренә җиткерелүе, эшкә җаваплы караш нәтиҗәсендә елына карата чагыштырмача югары уңыш 70 мең тонна икмәк җыеп алынды. Гектар чыгышы район буенча уртача 32,7 центнер тәшкил итте. Инде уңышларны барларчак. Бәйрәм тантанасына иген икмәк җыюда, терлек азыгы хәзерләүдә, җир эшкәртүдә игелекле хезмәтен куйган игенче механизаторлар, ашлык ташучылар, пешекчеләр, ветераннар, яшь хезмәткәрләр чакырылган иде. Бәйрәм дин әһелләренең хәер фатихасын бирүдән башланды. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин үз чыгышында башкарылган эшләргә анализ ясап, хезмәт ияләренә бәя бирде. Татарстанның авыл хуҗалыгы министры урынбасары Рафаэль Фаттахов та республиканың җитештерү тармагына Саба районы керткән өлеш зур дип билгеләп үтте. Безнең инде быел менә яз башында суыклар булып, аннан соң җәй көне вегетация вакытында корылыкка эләгеп, бик куркыткан иде менә бу терлекләргә ашлык җыеп бетереп булмас дип чәчкән уңышларыбызны җыеп алып бетереп булмас дип инде шуңа күрә уңыш булмас дип, шуңа карамастан да республикабыз 3 миллион 700 күләмендә бодайларны, арышларны җыеп алдык. Сөт саву буенча инде без инде берничә еллар дәврендә республика Россия күләмендә беренче урында булып торабыз. Быел да менә 2 миллионнан артыграк сөт савулар дип көтеп торабыз инде. Инде biz 95% куелган планнарыбызның максатларны республика үтәлде. Шушы менә мин әйткән соннар арасында Саба районының керткән өлеше бик зур. Чөнки инде безнең Саба районы 300 тоннага якын сөт сава бүгенге көндә. Ашлыкларны да средний урожайность по республике 25 центнердан 25 центнер булса, Саба районында инде бу 30дан артыграк сан белән барыла. Шуңа күрә Саба районы инде авыл хуҗалыгы җитештерү продукциясында бик зур өлешен кертә. Шуңа күрә инде менә без республика буйлап һәрбер районда менә шушындай безнең уңыш бәйрәмнәре үтеп бара. Чөнки ел буе эшләгән безнең механизаторларыбызны, терлекчелек фермаларында эшләгән эшчеләребезне шушындай бәйрәмгә чакырып, аларны бүләкләп, аларны зурлап, аларга хөрмәт белән рәхмәтебезне әйтеп китергә дип, менә шулай итеп һәрбер районда җыелабыз, слет передовиков дип әйтим инде. Әйтәсе килә, менә бу эштә эшләгән ялны, бәйрәмнәрне белмәенчә, сезон вакытында көнне-төнне белмәенчә, үзебезнең кырларда, терлекчелек фермаларында эшләгән барлык эшчеләребезгә телисебез килә исәнлек-саулык, семьяларында тынычлык, бәхет. Инде менә бу безнең Саба районыннан, безнең республикадан киткән бөтен шушы сугышта катнашучы егетләребез исән-сау кайтып җитсен дип теләп, менә шушындай теләкләрдә калабыз. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов исә һәр вакыттагыча авыл хуҗалыгы тармагы хезмәткәрләренең фидакарьлегенә соклануын белдерде, рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ел саен сез тырышасыз, һәм инде яңалыкка омтыласыз, яңа технологияларга. Инде булган уңышыгыз, сезнең тырышлыгыгыз, ава тырышлары уңай булмаса да, сез бүгенгә белгечләр белән бергә эшләгән аркасында уңышларга килдегез, сез тырыштыгыз, эшләдегез, һәм инде ул вакытта да нәтиҗәле эшләр булды. Бүгенге көндә дә безнең арабыздагы җегетләр безнең тыныч тормышта яшәсен өчен бүгенге көндә СВОда аларга рәхмәт әйтергә килә. Минем сезнең исемнән дә һәм шәхсән үземнән дә безнең менә шу эшләребезне дәвам итер өчен алар бүгенге көндә үзебезнең илебезне саклау һәм инде киләчәктә исән-сау, имин әйләнеп кайтсыннар.
Кызганычка каршы махсус хәрби операциядә районыбыздан да югалтулар бар. Район башлыгы аларның якты истәлеген саклап 1 минутлык тынлык игълан итте. Алдынгыларны тәбрикләү Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләренә һәм Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы бүләкләренә, мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булучы хезмәт ияләреннән башланды. Шулай ук Сабан муниципаль районының мактау грамотасы, район башлыгының рәхмәт хатлары үз ияләрен тапты. Шытсу җәмгыятенең пешекче ярдәмчесе Лилия Хәбибуллина шуларның берсе. 2016 елдан бирле ул авыр хезмәт башкаручы игенчеләребезне туендыручы хезмәтен башкара. Лилия ханым район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Biz ertenge 6'dan kişke şul 5-6'lar bula, 7-6'lar bula. Şul vakıtta kadar oş çıkarıp, şula iyileşip kaytıp gideriz oş atıp. Neçə tapqır çıxarasınız? 2 tapqır. 11-ci yarıda, saat 3'te 4-ci yarıda çıkararız. Riziklar bizim povrumuz barıp alıp kayta, ezirleşip birge şunda ipilerini her günü getirirler. Yangadan yanga ipiler her günü getirip duralar ansın, sobadan soba ekmeğinden. Район башлыгы карары нигезендә ярыш шартларын арттырып үтәгән алдынгы комбайнчыларны, шоферларны билгеләп үттеләр. Алар рәтендә игенче җәмгыяте комбайнчысы Илһам Галиев та бар. Акрос 550 комбайнында ул 21810 центнер ашлык суктыруга ирешкән. 87 елда баштадым. Башта Нева комбайннарда эшләдек инде. 8 елга шул Акрос кайтты инде. Аннан соң менә бу ел яңадан бер комбайнга кайттылар инде, Аллага шөкер. Сез шул яңасында эшләдегез? Бу ел Аллага шөкер шул яңа комбайнда эшләдек инде. Көндә ни хәтле ашлык суктыра идегез? Төрлечә була инде. Анар бункерда була, 20 бункерда була. Пагода карап эшлибез инде. Бу ел пагода әйбәт булды. Бу ел пагода Аллага шөкер инде. Өйдә бөтенесендә шул хатының тәртипләп, әйбәтләп барса, бөтенесе басуда эшләп була инде ул. Өйдәгесен апармасаң bulmayı indi. İde bütünüsün xatının tərtibləyib baraq deyişin. Alaysa xatınızğa da rəhmət eytəsiz indi, şulaymı? Ey, ol dayar ki olub işi indi. Ne o da jiçirə kirək itələ? Biz işdən qaytqaç, biz tündə bilən qaytabız indi ol. Bütünüsün işdən qaytqaç işləb durayın, Allah'a şükür. Buna Zaripov, Enes, Rahmetulli Enes, Aydarlar bilən bizden 4 kombaynını eskisi yaşlarga verdik indi. Özümüzge yana qaytqaç indi var, suyuniş indi. Rahatlandirib işleysin. Buna har yer işkartabız indi, Allah'a şükür. Neçə bir 100'dan artıq qana gektar yer qaldı. Soba җәмгыяте шоферы Илнур Султанов да ярыш шартларын арттырып үтәгән. КАМАЗ йөк машинасы белән урып җыю компаниясендә ул 2848 тонна ашлык ташыган. Урып җыюлар бу ел yok şekilde eybet gelip çıktı diye kuruluk kildi bitinde. Yok degende var eybet buldu. İtteden şehatleşerdik indi. Aydar yaklarından taşıdık indi biz sabaha. Oldu geçirapızga küçtük. Siyolu sinazar taşıdık. Şol indi kündəlik iş. Günündə neçə reis taşınğa doğru kiləydi mənə? İttədən neçədən neçə xat işlədiniz? İttənki 6'da şey bitəbdi indi 6 şəhərlərə 8-9'lar bulaydı qaytqanda. Şol 4 reis tablalar ya Aydar yağından 2 reisdən qalan günlərdə Valentega шығышына qarab indi basıda tüllüşə buldu. Şol. Ay mənə KAMAZ neçə tonna sığdırış? KAMAZ'a 25 tonna kira indi. Yağa KAMAZ'larda yeriyiz. Şol, eybet. İşler yarı var, eybet. Özümüzün bayramı indi. Ömür boyu şu xo'jaligimda bit. Xizmatdaşlarımның barısında şu xo'jaligimdan men qutlayım. Sening sog'liq, birga avur meşashlarga yazsın, aramızga da. Тірлік азығы әзірлеуде қатнашқан механизаторлар, яшыл масса ташушы шоферлар, синаж һәм силыска яшыл масса туратып тиеүчеләрне, үзйөрешле ургычлар, тагылма үлән чапкычлар белән үлән чабучылар, салам печән преслаучылар, җир эшкәртүчеләрне, ашлык чистарту һәм ашлык киптерү агрегатларында эшләүче операторларны, пешекчеләрне тәбрикләделәр. Кичәдә гомерләрен авыл хуҗалыгы хезмәтенә багышлап озак еллар тырыш хезмәтләрен куеп, югары хезмәт уңышларына ирешкән ветераннарыбызны да өлкән буынга алмашка килгән яшь механизаторларны да кутладылар. Ил көннәребез генә тыныч булсын да, тормышыбыз муллыгы гел артып торсын. Авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче һәркемгә сәламәтлек белән тырыш хезмәтләренә куанып яшәүләр насыйп булсын. Ә инде бәйрәм Татарстанның атказанган артисты Илсөя Бәдретдинова концерты белән дәвам итте.